Medalga ümitlənib də tiyişli bal jıya almılar. Respublikanın 53 məktəbində oxuşularının bilimləri qədil bəyilənməgən məğarif sistemasında sıfatqa ixtibarını arttırı yeni oxu yılına tüp buruşlarının birisi. Bugün Prezident Rüstəm Minnixanov qatnaşında oxutucularının avqust kengəşməsi uzdu. Tüp tema bilim büro sıfatın kütərüdə tərbiyə. Sentyabrdan tərbiyə boyunca proqramlar təcrübə bularaq işi başlayacaq. Onun için pilot məktəblər bilgilənirgə tiyiş. Qozan Expo'da yanğırağan fikirlərini isə Gülnaz Seyfetdinova tınladı. Оқытушыларның әти-әниләрнең горурлыгы бердәм дәүләт имтиханынан 100 бал җыючылар, 181 егет һәм кыз. Бүген уңышлары белән аларны президент шәхсән котлады. Күбесе студент билеты алырга өлгергән инде. КГМУга кирдем, педиатрия факультетына. Киләчәктә врач булып эшләргә хыялланам. Күп бал җыючылар буенча Татарстан күрсәткечләре Россиядә иң югары. Шул ук вакытта мәктәпне медальгә тәмамларга өметләгән укучыларның 245-е мәҗбүри имтиханнан тиешле балны җыя алмаган. Андыйлар Теләче, Орча, Мензелевск, Алексеевск һәм башка районнарда. Иң начар күрсәткеч Лаишта. По результатам всероссийских проверочных работ Бөтен Россия тикшерү нәтиҗәләре буенча укучыларның белеме гадел бәяләнмәгән районнар исемлеге ачыкланды. Бу 29 районда 53 мәктәп. Мәгариф идарәләренә бу мәсьәләгә җитди игътибар бирү, җентекле анализ ясау һәм укытучылар белән тиешле методик эш алып бару кирәк. БДИ нәтиҗәләренең икенче бер күрсәткечендә әйтеп узмый булмый. Татар гимназиясын тәмамлап, 4 фәннән 399, шул исәптән рус теленнән 100 бал җыйган Рамил Баһавиевны бүген үрнәк итеп китерделәр. Все 11 лет школьник обучался на татарском языке. 11 ел татар телендә укый. Бу туган телдә укып та көндәшлеккә сәләтле булу турында сөйли. Һәм милли мәктәптә белем бирү сыйфаты турындагы бәхәсләргә нокта куя. Белем бирү сыйфатын арттыру бурычы торганда җитди чара күрү кирәклеген президент ассызыклый. Татарстанда мәгариф тармагына соңгы 5 елда 100 миллиард сумнан артык акча тотылган. 33 мәктәп, 150 балалар бакчасы ачыла, 700 төзекләндерелә. До конца года планируется создать еще 5 школ и 3 пристроя более чем на 6500 учащихся, а также 28 детских садов на 6070 мест. Мы среди лидеров в рейтинге инновационного развития субъектов Российской Федерации и рейтинге развития науки и новых технологий, что подчеркивает наши достижения в сфере науки и высшей школы. При этом в условиях сложных процессов общественного развития все более актуальной становится проблема воспитания подрастающего поколения. Тәрбияне президент көн үзәк мәсьәлә дип атай. Укытучылар арасында сыйныф җитәкләргә теләүчеләр кимүен әйтәләр. Бу профессиональ яктан әзер булмау белән дә бәйле. Балалар психологиясе буенча белемнәре җитми. Бәлки әти-әниләрнең бу тәрбия процессына мәктәп белән бергә эш итүе җитми дип уйлыйм мин. Чөнки алар күбрәк хәзер мәктәптән күбрәк көтәләр, мәктәптән күбрәк таләп итәләр. Яңа уку елыннан укытучының психологик белемен арттыру буенча яңа проект башлана. Сыйныф җитәкчеләре берлеген булдыру карары да бар. Тик укытучыларның булай да эше күп диләр. Средняя нагрузка у нас на учителя. Әгәр дә укытучыга йөкләмә бүген бер дә эш ставка булса, ул моның өчен шул уртача хезмәт хакын алырга тиеш тә, ләкин алай чыкмый. Күп төбәкләрдә укытучыга уртача хезмәт хакын алу өчен атнасына 40 дәрес алып барырга туры килә. Якын арада бу мәсьәлә хәл ителергә мөмкин, диде җитәкче. Мәгариф илкүләм проекты буенча республикага 7 миллиард сум җәлеп ителә. Демография проекты буенча 855 миллион сум. Алар нигезендә балалар бакчасы, мәктәп, өстәмә һәм һөнәри белем бирү системасында уңай үзгәрешләр дәвам итәчәк. Нәтиҗә буларак Россия мәктәптә белем бирү сыйфаты буенча дөньяның иң яхшы 10 иле арасына керергә тиеш. Гөлназ Сәйфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.